Хәерле иртә, хөрмәтле тамашачылар. Тапшыруны башлыйбыз. Гомер көзендә килгән олы 80 яшьлек юбилейын каршы алучы хөрмәтле милләттәшебез Исхакова Равия Исхаковнаны экраннар алдына чакырып алабыз. Ынтылмаслык гомер тантанасы белән ихластан аны улы Марат, килене Әлфия, балалары Рафаэль, гаиләсе белән Эльвира, кызы Лилия, кияве Тәүфик, балалары Юлия, гаиләсе белән, кызы Галия, баласы Анжела, гаиләсе белән, сеңлесе Розалия, кияве Шамил, балалары Венера, Эльмира, гаиләләре белән котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Еллар узган сайын адам баласы үзенең туган көннәрен сабыррак каршы ала башлый. Артка борылып караган сайын узган гомер юллары күз алдына килә. Үтелгән юллар заяга узмаганмы? Ходай тарафыннан бирелгән гомерләрне юкка яшәмәгәнме? Менә шуларны әкрен генә барлый башлыйсың. Әниебезнең дә ошбу гүзәл чагы килеп җитте. Барларга аның күп гомер мизгеле бар. Балалар инде үсеп җиткән, оныклар янәшәсендә олыгайган. Шушыннан да зурырак бәхет бармы ана өчен? Бүген инде сөеклебез сиңа 80 яшь. Әмма син әни безнең өчен һаман да яшь. Балаларың өчен дөньядагы йолдызларның иң яктысы, гөлләрнең иң хуш ислесе, эссе көндә күләгә, караңгы төндә якты ай, болытлы көндә нур сибүче кояш булып торасың. Безнең хакта гына уйланып, без дип борчылып, без дип шатланып, бөтен гомереңне әни син безгә багышлап яшисең. Без балаларың бүген сиңа шиксез рәхмәтлебез. Әнкәебезнең куллары бер кайчан да эшсез тормады. Безне балаларын үстергәндә күпме йокысыз төннәре, борчулы көннәре булгандыр. Без аның бер кайчан да зарланганын ишетмәдек. Сабыр канатлы ул, изге күңелле, җыр сүзле, кулыннан килмәгән бер генә эштә юк. Һәр вакыт кешегә ярдәмчел, тырыш, уңган булган ул безнең. Әнкәй, сәламәтлек белән тулы бәхетле көннәр, тән, җан саулыгы, рух ныклыгы телибез сиңа, кадерлебез. Моннан соң да кояшлы иртәләргә, сандугачлы язларга, чәчәкле җәйләргә куанып, балалар хәсрәте күрмичә, хәерле, озын гомерләр кичерсәң иде. Ата-баба нигезенең җылысын саклап, гаилә учагын сүндермичә, безне шатландырып яшәсәң иде. Киң күңелең, юмартлыгың өчен кояш белән сине тиңлибез. Шатлык, бәхет, сәламәтлек белән тыныч, озын гомер телибез. Һәрбер иртә сине куандырып, шатлык белән яңа таң атсын. Күзләреңне сагыш яше түгел, шатлык яше генә чылатсын. Хөрмәтле Равия Исхаковна, юбилейегыз мөбарәк булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Құтлы булсын әни туган көнең, назлап кына сиңа дәшәрбез. Алла бирса синең белән бергә, узак еллар тагын яшәрбез. Рәхмәтем зур сиңа, озак яшә. Безгә бит син бик зур юаныш, арып талсак тормыш юлларында, син бар әле безгә таяныш. Рәхмәтем зур сиңа, озак яшә. Безгә бит син бик зур юаныш, арып талсак тормыш юлларында, син бар әле безгә таяныш. Рәнҗемәші әни үскән чакта, төрле чакларыбыз буладыр. Яхшылыкларыңны безгә бирдең, синнән генә
яшәле безнең өчен. Бу бит әле гомер уртасы. Якыннарың, балаларың белән күп гомерләр булсын үтәсен. Рәхмәтем зур сиңа, озак яшә. Безгә бит син бик зур юаныш. Арып талсак тормыш юлларында, син бар әле безгә таяныш. Рәхмәтем зур сиңа, озак яшә. Безгә бит син бик зур юаныш. Арып талсак тормыш юлларында, син бар әле безгә таяныш. Арып талсак тормыш юлларында, син бар әле безгә таяныш. Син бар әле безгә таяныш.